إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد барлык мактауларыбыз бүтән галәмне юктан бар итеп тәрбия кылучы Аллаһ Раббыбызга булсын. Һәм йөрәкләребезнең түреннән чыккан салават шәрифләребез бүтән галәмгә рәхмәт итеп җибәрелгән Аллаһның хак илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга, аның әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, һәм аларга ярдәм тырышкан барча булган мөмин мусульман кардәшләребезгә дә булса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, мусульман кеше һәр даим фикерләүчән, уйланучан, Аллаһ Раббыбыз аны сыйфатлый. مؤمن كشلرنا صفات لي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. غمران سورة الله تعالى مؤمنلرنا أيتام алар фикерлиләрди. Аллаһны искә алалар баскан килеш, утырган килеш һәм яткан килеш. Һәм фикер йөртәләр шушы күкләрне һәм җирләрне бар итү турында. Һәм әйтәләр: "Я Раббыбыз Аллаһ, син буларны ялганга, бушка бар итмәдең, ягъни зур хикмәт белән бар иттең. Я Раббыбыз Аллаһ, безне җәһәннәм утыннан сакласаң иде", дип әйтәләр. Һәм Аллаһ Тәгалә фикер йөртүчеләрне мактый. Аларны улул абсар, фикер ияселәре, уйланучылар дип атый. Һәм безгә шуны әйтә. Шуңа күрә мусульман кеше һәр вакытны фикер йөртергә тиешле. Менә шушы иссек көннәрне, җәйнең иссек көннәре үткәргәндә дәген без фикерләргә тиешлебез, уйларга тиешлебез һәм ике мәсьәләгә игътибарыбызны юнәлтергә кирәк. Беренчесе, шушы исселек безгә кыямәт көнендәге исселекне искә төшерергә тиешле. Кыямәт көнендә, мәхшәр майданында басып торганда, кояшны Аллаһ Тәгалә якынайтачак. Хәзерге вакытта кояш шама белән 149 миллион километр ераклыкта. Галимнәр әйтәләр, әгәр дәген әзрәк якынрак килсә, җир шарында тереклек калмас иде, янып бетер иде. Әзрәк ераграк булса, бөтен нәрсә боз белән капланыр иде дип әйтәләр. Әмма ләкин Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә кешеләр мәхшәр майданында басып торганда кояшны якынайтачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Tudna ash-shamsu yawm al-qiyamah min al-khalqi hatta takuna minhum kamiqdar al-mil." Кыямәт көнендә кояш якынайтылыр ди. Кешеләргә якын булыр, хәтта 1 мил хәтлек булыр ди. Шушы хадисне риваят итүче әйтә, мил дип әйтә. Ул хәзерге санау буенчамы дип әйтә, ягъни ул 1800 күпмедер километр, 48 километр шамасы мил. Яки ул мил дип әйтә, күзгә сөрмә сөрткәндә куллана торган таякмы дип әйтә. Ягъни ничек әйтсә дәген кояш якын киләчәк. Кояш бик якын киләчәк. Һәм шул вакытта кешеләр үзләренең тирләренә батачаклар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кешеләр ул көнне тирләячәк ди. Ягрикун насу яумал кыяма хатта йذهبوا харакухум фил арди 70 зираган. Кешеләр шулай тирләячәкләр, хәтта аларның тирләре җиргә, җир астына
70 зирак, 70 тирсәк кирер дип әйтә. Ягъни 30 метр чамасы. 30 метр чамасы сеңәр, җиргә сеңәр кешенең тире. Ул гына түгел, ул анда сеңгәннән соң аларны төрле кешене төрлечә тиргә батырачак. Кемдер шул тирдә табан астында булачак, тире, ягъни аягында булачак. Кемнеңдер тезеннән, кемнеңдер биленнән, кемнеңдер муенына җитәчәк диде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Ягъни шушы исселектән кеше шушы тиргә батачак. Кояш астында тиргә батып торачак. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә кайбер кешеләрне үзенең гарш шәүләсе астына алачак. Ягъни күпчелек кеше тир астында тиргә батып торганда, кайбер кешеләр гарш шәүләсе астында булачаклар. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бер хадистә 7 төркем кешене искә алды, кайбер хадисләрдә башка төрле кешеләрне дә искә алды. Шуларның искә алынганнар беренчесе гадил имам диде. Икенчесе яшьлектән гыйбадәттә үскән яшь егет диде. Өченчесе мәчеткә бәйле кеше диде. Ягъни һәр вакытны күңеле белән мәчеткә бәйле. Дүртенчесе зинага чакырган вакытта мин Аллаһтан куркам дип әйткән кеше диде. Бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яраткан кешеләр диде. Яшерен садака бирүче кеше турында әйтте. Һәм үзе генә калганда Аллаһтан куркып елаган кеше турында әйтте. Икенче хадисләрдә килә әҗәткә биргән кеше. Әҗәткә бирүче кеше Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Мен анзара му'сиран ау вадага анху адаллаху Аллаху фи зиллихи." Кемгәдер әҗәткә бирә икән, һәм теге кеше әҗәтен кайтара алмаган чакта, ягъни ниндидер сәбәпле эше килеп чыкмау аркасында акчасы булмау сәбәпле кайтара алмаган вакытта кичектерсә, ягъни ярар соңрак биресен дип кичектерә икән, яки инде гафу итсә, әҗәтен гафу итсә, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә ул кешене шәүләсе астына алыр дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә кешеләр шушы исселектә торганда, менә шундый кешеләрне дәген Аллаһ Тәгалә шәүлә астына алачак. Ягъни хәзерге заманда бу дагын бик актуаль әйбер. Шушы авыру сәбәпле күп кешеләр эшсез калды. Күп кешеләрнең күп арендалар түләп эшләре дәген туктатылынды. Менә шул вакытта арендага бирүче кешеләр, әҗәткә бирүче кешеләр, әгәр дәген шушы хадисне искә алып, әзрәк кичектерсәләр, яки гафу итсәләр, өлешләпме, бөтенләйме, аларга иншалла Пәйгамбәребезнең шушындый шатлыклы хәбәре бар. Ул да булса, мәхшәр майданында бөтен кешеләр тиргә күмелеп торганда, Аллаһ Тәгалә әҗәтне гафу иткән кешеләрне үзенең шәүләсе астына алачак. Шулай ук шушыла иссе көннәрдә без искә төшерергә тиешлебез җәһәннәм исселеген. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Иштакатин нару иля раббиха." Җәһәннәм Аллаһка, Раббысына шикаят кылды ди. Зарланды дип әйтә. "Рабби акала бa'ди бa'дан." Я Раббым, минем утым бер-берсен ашый дип әйтә. Шуннан Аллаһ Тәгалә аңар бер сулыш бирергә рөхсәт итә. Җәй көне һәм икенче сулышны кыш көне сулап алырга рөхсәт итә. Шуннан Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Җәйнең иссе көннәрендә иң иссе вакыт менә шушы җәһәннәмнең сулышы ди. Һәм кыш көне иң суык вакыт ул җәһәннәмнең сулышы, ул зәмһәрир дип атала. Җәһәннәмдә суык тагын бар, зәмһәрир дип аталган суык бар, һәм иссе, ут иссесе бар. Шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шушыларны искә төшерде. Ягъни иссе көннәрдә ул җәһәннәмнең сулышы дагын, аны дагын истә тотырга кирәк. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үз заманында шушы иссе көннәр вакытта илә намазын кичектерә иде. Ягъни әзрәк соңрак укый иде. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Сезнең бу утыгыз ди,
Jahannam o'tining 70'ten bir өлеше дип әйтә. Сахабалар әйтәләр: "Я Расулулла, әгәр дәген шушы ут иссесе булса дагын безгә җиткән булыр иде, ягъни җитәр иде, бу ут тагын бик иссе." Пәйгамбәрбез әйтә: "Jahannam уты бу дөнья утыннан 69 тапкырга иссерәк" дип әйтә. Һәр берсе шушы дөнья уты шикелле дип әйтә. Ягъни нинди исселекне искә, ягъни уйлап карыйк нинди иссе икәнен. Хәтта аның сыйфаты турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ул ут дип әйтә, кап-караңгы дип. Бу дөнья уты кызыл, ә Jahannam уты ул кап-караңгы дип әйтә. Ягъни кара төстә, кап-кара булачак ди." Коръанга карасак, Аллаһ Тәгалә Jahannamga кергән кешеләр турында әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны сакласа иде, Jahannam әһелләре булудан сакласа иде, әмма ләкин Коръанда Аллаһ Тәгалә безне куркытып әйтә: "Ва асхабуш шимали ма асхабуш шимал." Jahannam әһелләре, сул як кешеләр алар. Кемнәр алар сул як кешеләре ди? "Фи самумин ва хамим ва зиллин мин яхмум ла бариди ва ла карим." Алар дип әйтә: Jahannam кешеләре самум ул кайнар иссе җил. Кайчан иссе көнне, менә иссе якларда иссе көннәрне бик әшәке җил исә, ул яндыра, ул иссе җил дип әйтә. Һәм хамим ул кайнар су. Ул кайнар су кайнап тора. Һәм кешеләр шуны ишәчәкләр, һәм аларның ашказаннарын яндырып чыгачак ди. Яхмум ул аларның каплана торган җирләре, ягъни иссе җил булачак, иссе кайнар су булачак, һәм күләгә дәген капкара төтен булачак. Ягъни кайнар кара төтен ул күләгә шикелле булачак. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла баридин ва ла карим." Ул суык та түгел, һәм хөрмәтле дә түгел дип әйтә. Ягъни кичкенә генә Jahannamның сыйфаты. Аллаһ Тәгалә безне куркыта. Ягъни без әле бу дөнья иссесеннән кача алабыз. Бу дөнья иссесеннән суыткычлар кулланып, кондиционерлар кулланып, ничектер кача алабыз, күләгәгә кача алабыз. Әмма ләкин Jahannam иссесеннән дәген качып була. Jahannam иссесеннән качып була җәмәгать. Аның юлы бер: Аллаһның әмрен үтәү һәм тыйганыннан тыелу. Аның юлы бер: Аллаһның кушканын үтәү һәм тыйганыннан тыелу. Шушы Jahannam иссесеннән безне коткарачак. Шуңа күрә һәр кеше үзе сайлый. Һәр кеше үзе сайлый. Әгәр дәген ул Аллаһның әмрен үти икән, тыйганыннан тыела икән, Аллаһ Тәгалә аны җәннәт нигъмәте белән алыштырачак һәм җәннәт нигъмәтләрен Аллаһ Тәгалә Коръанда бик матур итеп сыйфатлый. Хәтта бер күләгә турында әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Җәннәттә дип әйтә бер агач бар. Аның күләгәсе ди, кеше ди 100 ел атта үтер дип әйтә, аның күләгәсен үтә алмасы дип әйтә." Ягъни шул агачның күләгәсе кешеләр шунда булачаклар. Һәм башка төрле Аллаһ Тәгалә җәннәт әһелләрен зур нигъмәтләр белән нигъмәтли, барчаларыбызны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җәннәт әһелләреннән кылса иде. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә киңәш итте: җәннәтне сорарга һәм Jahannamнан кутылуны сорарга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кемдәген кем 3 тапкыр көнгә Аллаһтан җәннәтне сораса, җәннәт әйтерде: 'Я Раббым, бу кешене җәннәткә кертсәң иде' дип. Ә кемдәген кем 3 тапкыр Jahannamнан кутылуны сораса, Jahannam әйтер: 'Я Раббым, коткар мине, кертмә мине Jahannamга' дип әйтер ди. Шуңа күрә Аллаһтан һәр даим: 'Я Раббым, үзенең җәннәтләреңне насыйп итсәң иде' дип Аллаһтан сорарга кирәк. Һәм 'Я Раббым, Jahannamнан коткарсаң иде, Jahannamга бер мизгелгә дә кергә язмасаң иде' дип Аллаһтан һәр даим сорарга кирәк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны намазда һәр даим әйтә иде. Хәтта безгә дәген киңәш итеп әйтте: "Әгәр дәген тәшәһһүдне укысагыз" диде. Ягъни намазда тәшәһһүдне укыганнан соң 4 әйбердән сыйыныгыз дип әйтте. Аллаһумма инни аъузу бика мин азаби Jahannam. Я Раббым Аллаһ,
Мин сиңа сыйынамын җәһәннәмнән, җәһәннәм газабыннан сиңа сыйынамын дип әйтегез диде. Ва мин азабил кабр, кабр газабыннан сиңа сыйынамын. Ва мин фитнатил махья вал мамат, һәм шулай ук тормыштагы булган төрле фитнәләрдән һәм үлемнән фитнәсеннән сиңа сыйынамын. Ва мин шарри фитнатил масихид даҗҗал, һәм даҗҗалның яман фитнәсеннән сиңа сыйынамын дип әйтергә кушты. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям намаз сайын җәһәннәм утыннан безгә сыйынырга өйрәтте. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям иң мәшһүр дугасы, Коръәндә килгән дуга, анда дагы җәһәннәмнән сыйыну бар. Барыбыз дагы аны беләбез. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина газабан нар. Я Раббым Аллаһ, бу дөньяда миңа хайырлы тормыш бир, һәм ахирәттә хайырлы тормыш бир, һәм җәһәннәм утыннан үзен сакла дип Пәйгамбәрбез бу дуганы даими кыла иде. Һәм без дәген шушыны ешрак кылырга тиешлебез. Барчаларыбызны Аллаһ субханаһу ва тааля шушындый җәһәннәм исселәреннән, җәһәннәм газапларыннан сакласа иде. Һәм шушы көннәребез безгә гыйбрәт булса иде. Ягъни шушы иссе вакытны иссе булганда искә төшерсәк идек, җәһәннәм иссесе бит катырак булачак. Җәһәннәм иссесе авыррак булачак. Я Раббым үзен сакла иде дип Аллаһка сыйынырга кирәк. Һәм шулай ук Аллаһның кушканнарын үтәргә, һәм тыйганнарыннан тыелып яшәргә насыйп әйләсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафагани ва iyyakum бima фихи минал аяти ва зикрил хаким. Aqulu ма тасмаун ва астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаирил муслимин фастагфируhu иннаху вал гафур рахим.